Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбір темалар турында. COVID-19-дан прививка ясату үшін 3 вакцинаның бірсін сайларға була, әлгі препаратларның айырмасын иде. 5 ай ішінде 8 өлім ұшырағы, көп санлы янгыннар арқасында құтқарушылар профилактик шараларны күшейтті. Жеңу күніне әзірліктің ең қызған шағым, шолда традицион парадның репетициясы уза, шақадешлерге бейрем шарасынан нәрсе көтерге. Узган тәулікті Татарстанда яшәүче 33 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шолыда коронавирусның тагын 9 яңа очрагы теркәлде. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 7 майга Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 20703 очрагы теркәлде. Аларның 17693 терелгән, 23 узган тәүлектә. COVID-19-дан прививка ясату үшін 3 вакцинаның бірісін сайларға була. Шолыда коронавирус инфекциясына қаршы вакцинация дәвам итә. Шәһәрнең барлык шифаханәләрендә, шулай ук сәүдә үзәкләренең берсендә прививка ясатырга була. Хәзерге вакытта шолаларга 2 төр вакцина тәкъдим ителә. Бу Спутник V һәм Эпивак Корона. Тиздән Ковивак дип аталган 3нче дә барлыкка киләчәк. Әлеге препаратларның айырмасын иде. Хәбәрчебез материалында. Гөлсинә Кәримова пенсионер, ул актив яшәү рәвеше алып бара. Якыннарының һәм тирә-юньдәгеләрнең сәламәтлеген куркыныч астына куймас өчен ханым коронавирус инфекциясыннан прививка ясатырга була. Беренче компонентны ул инде алган, бүген икенчесен ясатырга килгән. У меня состояние хорошее, температуры нету, давление нормальное, ощущения хорошие. Пусть все придут и сделают прививку. Шәһәр хастаханәсендә һәм 5нче шифаханәдә прививкалар Спутник V һәм Эпивак Корона препаратлары белән ясала. Табиблар сүзләренә караганда, һәр пациент препаратны мустақил рәвештә үзе сайлый ала. Әмма табиблар Спутник V прививкасын ясарга киңәш итә. Бу вакцина барлык лаборатория тикшерүләрен узды һәм аны пациентлар яхшы кичерә дип аңлаттылар белгечләр. Спутник V, она давно, уже в течение 4 месяцев мы с ней работаем. Переносится она хорошо. Делаем с 18 до 80 лет пациентам. Хорошо она переносится пациентам с хроническими заболеваниями. Сахарный диабет, ишемическая болезнь сердца, состояние после инсульта. Эпивак Корона – это синтезированные белки коронавирусные. Эта прививка хорошо подходит для людей с аутоиммунными заболеваниями, у которых белковая нагрузка в организме повышенная. Хәзерге вакытта беренче компонентны 34500 кеше ясаткан, 25000нән артык шәһәрдәшебез вакцинаның икенче дозасын алган. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Күп санлы янгыннар аркасында құтқаручылар профилактик шараларны күчәйтте. Полиция, башкарма комитет һәм социаль яклау вәкилләре белән бергә янгын сагы хезмәткәрләре рейдлар үткәрә. Алар белән бергә безнең төшерү төркеме чыкты. Здравствуйте. Разрешите? Пожарная охрана. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре мәгълүматларына караганда, тулай торак биналар, общежитие йортлары янгыннарга иң нык бирешүчеләрнең берсе. Шуңа күрә рейд кысаларында коткаручылар бердә 13 йортын юка гына сайламаган. Ләкин бирдә яшәүчеләр инспекторларга янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен беләләр һәм үтиләр дип ышандырдылар. Все соблюдаем, все требования, все как положено. Ничего не боимся, там соседи у нас аккуратные, все хорошо. Детей учим, и в садике их учат, и мы учим то, что с огнем надо аккуратно, к огню не подходить, все, спичками не играем. То есть все как бы положено. Коткаручылар халыкка белешмәлекләр тараттылар һәм балалар белән профилактик әңгәмәләр үткәрделәр. Янгын хәбәрчеләре урнаштырдылар һәм истәлекле генә түгел, файдалы сувенирлар да бүләк иттеләр. Вот небольшой как раз брелочек, да, с логотипом 112, да? Повесишь себе на курточку, он светоотражающий. В случае экстренных ситуаций получается, либо это пожар, либо ЧП какой-нибудь, уже звонишь на единый телефон службы спасения. Хорошо? Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре һәм социаль хезмәтләр күп балалы гаиләләргә, ялгыз яшәүчеләргә һәм пенсионерларга аерым игътибар бирә. Проводим с населением, получается, мы беседы, раздаем памятки о мерах пожарной безопасности в семьях социально опасном положении, которые находятся, проверяем, есть ли датчики, автономные пожарные извещатели, если нету, уже устанавливаем им.
Бүгінгі рейд қысаларында ғадаттан тыш хәлләр министры хезмәткәрләре 25 гаиләдә кунакта булдылар. Оларның 4-сендә 4 хәбәрче урнаштырылган. Профилактик рейдлар алга таба дәвам итәчәк. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Җиңү көненә әзерлекнең кызган чагы традицион бәйрәм Ватан ана мемориалы янындагы парадтан башланачак. Бу шәһәрнең иң зур чарасы. Шуңа күрә аңа әзерлек тә тиешенчә бара. Парадта катнашучылар мәңгелек ут янына бәйрәмгә кадәр 2 көн кала җыелдылар. Репетициядә хәбәрчебездә булды. Бейек җиңү парадына әзерлек тулы көче белән бара. 9 майда ел сайын үткәрелүче үлемсез полк акциясе пандемия аркасында быел да онлайн форматта үтәчәк. Аппарат барыбер булачак. Быел ул тере оркестр белән үткәрелә. Әлеге парадның репетициясе бара. 9 майда бирдә ветераннар белән очрашулар үтә, сугышта һәлак булганнарны истәлеккә чәчәкләр салыначак. Репетиции идут очень хорошо, мы очень стараемся. Горда очень сильно своими прадедушками, прабабушками, которые обеспечили нам ее сейчас с неба. 9 мая для меня это большая память, которую мы должны ежегодно сохранять эту память, как бы готовиться, выступать и маршировать. Парадның репетициясе түрәләр күзәтү астында үтә. Әлегә хаталар да бар, әмма бәйрәм бик матур һәм бик иштәлекле булырга охшап тора. Но сегодня они еще не в парадной форме. Завтра у нас генеральная репетиция, все будут в парадной форме. После митинга у нас будут проходить в городе мероприятия на территории 3 районов. Это набережная Тукая, бульвар энтузиастов, парк Победы, солдатской кашей, концертами. Җиңү көне гадәттәгечә Ватан ана мемориалы каршында бәйрәм парады белән башланып китә. Аннары бәйрәм шәһәрнең һәр районда майданчыкларында дәвам итәчәк. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бәйрәмнән соң иге уңайлы автобусларда 9 май җиңү бәйрәменнән соң Шалда җәмәгать транспорты 23 сәгатькә кадәр эшләячәк. Шәһәрдәшләрне бәйрәм салютыннан соң мәйдан янында зур 10 автобус көтеп торачак. Шулай ук шәһәрдәшләргә өйләрендә трамвайда да кайта алачаклар. Ул көнне 23 сәгатькә кадәр шәһәр буйлап 14 вагон йөриячәк. Киләсе мәгълүмат ураза тотучылар игътибарына 8 май Рамазан аеның 26 көне сәхәр 1 сәгать 32 минутта тәмам булырга тиеш. Авыз ачу 19 сәгать 22 минутта башлана. Дини китапларда Рамазан аенда күк һәм җәннәт ишекләре ачыла, ә җәһәннәм ишекләре ябыла. Иң азган шайтаннар бугайлау белән бәйләнеп куела диелгән. Шуңа да бу айда кылган яманлыклар өчен гафу үтенергә ураза тотырга кушалар. Кемдә кем ураза тотучыны ашатса, аңа ураза тотучыга бирелгән хәтле әҗер савап булачак. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Якынлашып килүче бәйрәмнәр белән сезне. Ветеринарная клиника «Ветлав». Это терапия, хирургия, ветеринарная аптека, зоомагазин. Каждую среду и четверг на кастрацию котов и кобелей скидка минус 25%. Наш адрес 5326, телефон 36 86 43. Сеть центров красоты «Ларкон». Прически и макияж, мужской маникюр, педикюр, колорирование, ботокс волос, шеллак. Блистайте! Ваш «Ларкон». 76 00 11.